Бәлки, өлешчә Мәгариф нәшриятында эшләгәнгә күрәдер дә инде. Аңа да карамастан, элек-электән Тукай минем өчен беренче чиратта балалар шагыйре. Ул нинди генә зур әдип булмасын, аның прозасы да, аның зур поэмалары булса да, тирән фәлсәфәле шигырьләре булса да, миңа калса, ул балалар шагыйре һәм менә Тукай көннәре алдыннан махсус кызыксынып ачып-ачып караган идем. Ул нәкъ шушы 100 ел элек үзенә әле ул вакытта аның 23 яшь була бөтенләе, яңадан әйләнеп кайта үзенең балачагына. Шунда ул карусельгә утырып әйләнә, менә ди, балачакның үчен алдым әле, ди. Аннан соң әнә шушы Энҗе бөртекләре китабын төзеп чыгара һәм басылып чыга. Без әнә 100 елдан соң шуны чыгардык инде. Аннан соң алга таба тагын китә. Аның бөтен соңгы гомеренең соңына якынлашкан саен иҗаты балаларга таба борыла. Чөнки ул аңлый, аның хезмәте шушы балаларда калганда гына үзе дә һәм халкыбыз да ерак-ерак яшәячәк, ерак-ерак барачак дип.